эфирда яңалыклар чыгарылышы. Сәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Шәһәрдәшләрне чүп-чарны тиешле урынга ташларга ничек өйрәтергә? Бу хакта шәһәр хуҗалыгы җитәкчеләре һәм экологлар сөйләште. Очрашуда Гүзәл Шихапова булып кайтты. Юлын кыскартам дип буз астына төшеп киткән. Көзгө боз ышанычлы түгел дип кисәтә коткаручылар. Шәһәрдә аварияләрне инспекторлардан башка теркәүчеләр саны арткан. Юл йөрү кагыйдәләренә башка яңалыклар хәбәрчебез материалында. Яшь каләм тибрәтүчеләр, салы журналист язучылар белән очрашты. Казан утлары редакциясе бүген Чаллыда кунакта булды. Синай аэромутрауында лайнерның һәлакәткә юлыгу сәбәбен бүген рәсми төстә игълан иттеләр. А321 самолетының бортында шортлаткыч җайланма табылды. Шортлау нәтиҗәсендә самолет икегә аерыла. Әлеге очрактан соң Россиядән Мисырга очышлар туктатылды. Чит илдә ял итүчеләрнең багажларын җентекләп тикшергәннән соң кайтара башладылар. Бүген Бигеш аэропортында да ял иткән шәһәрдәшләребезнең чемоданнары кайтты. Россия почтасы сайтында багаж хакында мәгълүмат алу өчен телефон номерлары күрсәтелгән. Бүген Казан халыкара аэропортында да Boeing 737 самолеты һәлакәткә юлыгу уңайыннан матәм митинги узды. 2 ел элек Мәскәү-Казан маршруты буенча самолет аэропортка якынлашкач шартлый. Авиаһәлакәттә 50 кешенең гомере өзелә. Аларга багышлап Казанда мемориаль комплекс ачылды. Бүген бирегә республика халкы иртәдән үк чәчәкләр китерде. Дәвам итәбез шәһәр яңалыкларына. Шәһәрдәшләр тере көмешле лампаларны кая ташларга кирәклеген белми. 3 ел элек Чаллы иң төзек шәһәр бәйгесендә 1 миллион сум акча аткан иде. Бу акчага контейнерлар алынды. Аларны исәпләү үзәкләре янына урнаштырдылар. Хәзер алар көтмәгәндә юкка чыкты. Лампаларны кая ташларга чүп-чар ташлауның аерым кагыйдәләре бармы? Хәбәрчебез ачыклады. Исәпле үзәкләре янында булган контейнерларны шәһәрдәшләр дөрес максатларда кулланмаганга сүтәргә туры килгән. Берәүләр бирегә башка төрле чүпләрне дә ташлаган. Еш кына контейнерлар тулы булса да лампаларны янына гына куеп калдырганнар. Они начали туда складывать свои... Төрекемешле һәм люминесцентлы лампаларны контейнер янында ук калдыра башладылар. Кагыйдә буларак аларны махсус цехка биреп утилләштерергә кирәк. Кемнәрдер төрекемешле лампа һәм термометрларны чүплек янында калдырса, кайбер намуслы шәһәрдәшләр инде 1 ел дәвамында махсус контейнерларның файдалыгын таба алмай. Я 3 месяца возила в машине. Хорошо еще есть машина, а пешком бы я не носила. Я не могла найти пункт. Я совалась в один магазин, во второй, где есть, куда я могу сдать эту лампу. Хәзер әлеге контейнерлар күпчелек кибетләрдә урнашкан шәһәрдә төрекемешле җиһазларны кабул итү өчен 12 урын бар. Алар сын кибетләре янында электротехников, чылны строй ремонт идарә итү оешмаларында 14:05 һәм 39:10 йортлары янында. Бу урыннарга бара алмаучылар лампаларын торак эксплуатация участогына китерергә мөмкин. Мы от населения принимаем эти лампы, можете прийти к нам в ЖЭКе и сдать. Но у нас есть калькуляция, от нас никто бесплатно эти лампы не принимает. Мы работаем с господином Атласовым, они у нас принимают лампы по 20 рублей за штуку. Кайбер идарә итү оешмалары каты көнкүреш калдыкларын утилләштерүне квитанцияларда күрсәтә. Моның өчен шәһәрдәшләр ай сайын 28 тиен түли. Экологлар халыкка составында төрекемеш булган лампаларны диодлы яктырткычларга алыштырырга киңәш итә. Чөнки беренчеләрендә төрекемеш парлары 3 тапкыр артык. Ул сәламәтлек өчен зыянлы. Делается для себя. Сез моны үзегез өчен эшлисез. Йортларда санитар экологик чисталыкны саклыйбыз дип уйламагыз. Иң беренче үз фатирыгыздан башлагыз. 21 ноябрьдә шәһәрдә чүп-чарны сортларга бүлеп җыю өчен контейнерлар куела. Аларны шәһәр советы депутаты Николай Атласов үз акчасына сатып алган. Беренче контейнерлар Бумажников микрорайонында урнаштырылачак. 1 ел дәвамында мондый контейнерларны шәһәрнең барлык комплексларына урнаштырырга телиләр. То, что мы выбрасываем мусор. Без ташлаган чүптә 25-30% кәгазь, 5-10% пыяла, 5% металл, 5-10% полимерлар, ризык калдыклары 30-40%. Димәк, ташланылган продукцияның яртысы икенче ел чимал буларак файдалана алыр иде. Идарә итү оешмасы вәкилләре һәм йорт өчен җаваплылар мондый контейнерлар һәр йортка да кирәк ди. Депутат үзе дә элегрәк контейнерлар белән бөтен йортларны тәэмин итәргә алынган. Я его чуть-чуть Мин аңа җиргә төш дидем, шәһәрдә 1300 йорт. Шуларның барысына да контейнер урнаштыру кыйммәткә төшә. Башта кешеләргә контейнерлардан ничек файдаланырга өйрәтергә кирәк. Бу үзе дә зур уңыш. Бу контейнерларны урнаштыруның төп максаты шәһәрдәшләрне чүп-чарны сортларга бүлеп ташларга өйрәтү.
бирүү. Контейнерлардан еш файдаланучыларга уюшмалар бүләкләр әзерли. Мисал өчен макулатура тапшыручыларга хатыргы кагаз комбинаты продукциясын тапшырачаклар. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Нихаят 27-ші комплекстағы Галиаскар Камал бульварында яктырткычлар урнаштыра башладылар. Кишләрен тынычлык белән Мәскәү проспектын таштырып торучы урамда караңгы дип зарланучылар күп булды. Яктылык аз булу сәбәпле биредә җәүләрне машина бәрдерү очраклары да еш теркәлде. Кеше булса минем белән мин курыкмыйм. А вот беразын барсам монда караңгыда машиналар да бар. Ночью свету нет. Төнлә караңгы җәүләр күренми, аларны бәрдереп китергә мөмкин. Да, страшно. Ут булмагач куркыныч, җир янында караңгы булса да күңелгә шом керә. Шәһәр бюджетыннан Чаллыдагы караңгы урыннарны яктыртуга 30 миллион сум акча бүленгән иде. 27-нче комплекста яшәүчеләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләрен ишеттеләр булса кирәк. Камал бульвары яктырткычлар урнаштыру планына кертелде. Бульвар буйлап барлыгы 20дән артык яктырткыч баганасы урнаштырылачак. Горсвет хезмәткәрләре эшләрне бер атна эчендә төгәлләргә ниятли. Шоңгыда шуарга киткән җиреннән кайтмый. Экспертлар Боровецкий урманы янында вафат булган шәһәрдәшебез үлеменә китергән сәбәпләрне ачыклады. 50 яшьлек Ират йөрәк авырулы булган. Шоңгы шуарга киткәндә ул туганнарына тиздән кайтып җитәм дип шылтыратты, әмма берничә сәгать үткәч тә кайтмый. Шылтыратуларга җавап бирми. Якыннары коткаручылар чакыра. Икенче көнне Иратның гәүдәсенә башка шоңгы шуучылар тап булды. Юлын кыскартмакчы булып, буз астына төшеп киткән әлеге хәл бүген Мәләкәс елгасында булды. Белгечләр сулыклар әле туңып өлгермәгән көзге боз өстенә чыгу куркыныч дип кисәтә. Безнең калын түгеллеген төсеннән үк күреп була, ул көлсү төстә. Калын без яшькел зәңгәр була, әмма безнең юка булуы балыкчыларны да, юлны кыскартып без өстеннән атлаучыларны да куркытмый. Бүген иртәнге 5ләр тирәсендә шәһәрдәшебез без ватылып Мәләкәс елгасына төшеп китә. Шаһидлар тиз арада коткаручыларны чакырта. Мужчина был за 50 лет, 53-54 года. Әлеге Иратка якынча 50 яшь, ул алкоголь кулланган. Юлны кыскартам дип Мәләкәс өстеннән генә чыгарга тели, әмма без ярла да ул аска төшеп китә. Коткаручылар аны су астыннан тартып чыгарды. Хәзер ул ашыгыч ярдәм хастаханәсендә нык эшегән. Бер көн элек кенә Минзәлә районында 54 яшьлек Ират балык тоткан җиреннән боз астына төшеп китә. Ул да эшегән хастаханәдә. Кече судналар буенча дәүләт инспекторлары мондый очракларны булдырмас өчен рейдлар уздыра. Осуществляется оповещение, также раздаются памятки соответствующие. Безнең калынлыгы 7 см булган очракта гына куркыныч түгел дип белгечләр. Әлегә ел аерында без 5, ә ортасында 2-3 см калынлыкта. Да, поэтому надо выходить. Молодцы, вот это с целью профилактики безопасности. Әгәр салкын һава торышы сакланса, бер атнадан соң безнең калынлыгы 7 см-га җитәргә мөмкин. Әлегә белгечләр кармакларны читкә куеп торырга киңәш итә. Дело в том, что запретительными мерами вы ничего не добьетесь. Это понятно. А вот пропаганда, а может быть даже уговоры, и может быть даже посулы какие-то. Вот вы в данном случае дали бумажку. Спасибо вам за это, ребята. Соблюдайте технику безопасности и на суше, и на воде. Кыю балыкчылар өчен штрафларда каралган 7 см-дан юка булган бозда йөрүчеләр 1500-нан алып 2000 сумга кадәр штрафка тартыла. Вазифаи затларга 5000-нән алып 7000-гә кадәр штраф түләргә туры киләчәк. Әгәр бозга чыгу оешма кушу буенча башкарыла икән, предприятие 50-70 мең сумыннан колак кагачак. Балыкчыларга штрафны участковый сала. ГИМС инспекторлары бары тик кисәтергә генә хокуклы. Бары тик шул сәбәпле генә бүгенге балыкчыларны җәзага тартмадылар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Шәһәрдә аварияләрне инспекторлардан башка теркәүчеләр саны арткан. Юл йөрү кагыйдәләренә башка яңалыклар хәбәрчебез материалында. Яшь каләм тибрәтүчеләр, салы журналист, язучылар белән очрашты. Казан утлары редакциясе бүген Чаллыда кунакта булды. А мы уже дарим новогодние подарки. Бери «Ладу» в Транстехсервис и получи сигнализацию и зимнюю резину. Автодорога 8, телефон 39 24 24. Популяр җырчы Фируза Сибгатуллинаның иҗатыма 25 юбилей программасы. 21 ноябрь Яршалының Сарасадыков исемендәге концертлар залы. 24 ноябрь Түбән Кама. Катнашулар Рәшит Шамкай, Наилә Насов, Сейдаш бию театры һәм башкалар. Рәхим итегез.
Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. С изношенной обувью проводится и полный внутренний ремонт, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. При необходимости обувь подгоняется по размеру и полноте ноги. На все работы дается фабричная гарантия. Представители фабрики будут принимать вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 18 ноября в ДК КамАЗ. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Юл һәлакәтенә очрагач, юхиди хезмәткәрләрен чакырмаска да мөмкин. Машина йөртүчеләр арасында авария мәсьәләләрен тиз арада хәл итә белүчеләр ишайды. Юхиди инспекторлары әлеге күренешне хуплый гына. Чөнки Чаллыда көн саен 70ләп авария очрагы теркәлә. Инспекторлар барысына да барырга өлгермәй. Юл хәрәкәте кагыйдәләрендә нинди үзгәрешләр бар һәм актив чаллылар нәрсәләр тәкъдим итә? Тулырак алдагы сюжетта. Хәләкәт булган урынны һәркем үзе видео һәм фотосурәткә төшереп, АСАГы кагыйдәләре буенча бланк тутыру җитә. Ләкин бу елның 1 июленнән юл хәрәкәте кагыйдәләренә үзгәрешләр кертелде. Бу турыда сүз юл хәрәкәте иминлеге матбугат конференциясендә барды. Был дополнен пункт. Юл хәрәкәте кагыйдәләренең 2.6.1 пунктына өстәмәләр кертелде. Анда әйтелгәнчә, әгәр юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә милеккә генә зыян килгән булса, моңа катнашы булган машина йөртүчеләр башка машиналарга кымачау итсә, юлны бушатырга тиеш. Әгәр бу таләп үтәлми икән, кагыйдә бозучыга штраф яный. Бүген шулай ук җәяүлеләрне бәрдереп китү очраклары хакында да сөйләштеләр. Чаллылы Дамир Шәрифуллин үзе уйлап тапкан җиһазын тәкъдим итә. Ул машина йөртүчегә алда җәяүле барлыгы турында хәбәр бирә. Сигнал 300 метр ераклыкка кадәр җитә. Когда вот через дорогу переезжаете, переходите, нажимаете просто на кнопку, вот он, работает, передает сигнал, радиосигнал, который улавливает вот этот аппарат, который установлен в автомобиле. Шәһәрдәшләрнең күбесе җитди булмаган аварияларны мөстәкыйль теркәү ягында. Чаллылыларның 60% инспекторлардан башка тиешле бланкны үзе тутырып юхидига илтә. Если они учились на права там и так далее. Юл йөрү таныклыгына укыган булсалар, законнарны, кагыйдәләрне белсәләр, әлбәттә бланкларны үзләре тутыра ала. Бу бит җиңелрәк, ә булай чиратта торасы була һәм башкалар. Мин урында ук хәл итәм, бетте китте. Ну, приходилось, конечно же. Машина белән бәрелешү очраклары булды, тик минем гаеп белән түгел. Юхиди хезмәткәрләрнең көтәсе булмаса җиңелрәк инде. Аларның эшләре дә җиңеләя, вакыт та кыскара. Тиздән шәһәр урамнары шартларында светофорның кызыл утына туктамаган машиналарны төшереп торучы фото-видео фиксаторлар барлыкка киләчәк. Чаллыда көн саен 70ләп юл транспорт хәлакәте була. Шулай да кыш көне кар һәм бозлавык булуга карамастан, җәйгә караганда аларның саны кимрәк, дип билгеләп үтә инспекторлар. Илсия Валиуллина, Рима Алексеева, яңалыклар. Мошенниклар кормагына эләгеп, 39 яшьле шәһәрдәшебез 20 мең сум акчасын югалткан. Ичке эшләр идарәсенең мәгълүмат хезмәте хәбәр итүенчә, хатын-кыз бушлай игъланнар сайтында җиһаз сату турында хәбәр урнаштыра. Сатып алучы тиз табыла. Ул мобиль банк кушымтасы аша сумманың бер өлешен алдан түләргә теләк белдерә. Шәһәрдәшебез шикләнә башлый һәм картада акчасын тикшерергә дип банкомат янына йөгерә. Әмма мошенниклар өлгеррәк булып чыга, ялган сатып алучы картадан акчаны алып җитешкән була. Бүген полиция хезмәткәрләре мошенникның Кемерово өлкәсендә икәнлеген ачыклады. Яшел үсентеләр урынына бетон плитәләр җиңү паркы үзенең яңа күренеше белән кайбер чаллыларны шатландырмый. Төзүчеләр яшеллекне тапты, юк итә ди чираттагы сюжетыбыз герое. Паркны яңартучыннан да яшел зоналарга зыян саламы? Хәбәрчебез белеште. Цикория, одуванчики, клевер. Ну все это вот просто ребенок. Я просто видела, идет ребенок, вот он только учится ходить, но он подходит к этому цветочку, он срывает и маме подает. Пенсионер парктан ерак түгел йортта яши, һәр ялын биредә уздырган. Элегрәк монда төрле төстәге чәчәкләр үсә иде дип искә ала пенсионер. Хәзер төзекләндерүдән соң җирнең яшел пычмагы таш астында калды. Шуның өчен пенсионерның күңеле әрни. Был хороший парк. Парк яхшы иде, аны без комсомоллар, ветераннар утырттык. Хәтта сугыш булган урыннардан җир алып кайттык. Паркны төзекләндерү эшләре төгәлләнеп килә. Җиңү паркы тукталышы ягыннан төп мәйданда брусчаткалар салынып беткән. Тынычлык проспектыннан төп аллея һәм җәяүле сукмагы ясалган. Мондый үзгәрешләр күпләрне сөендерә генә.
Очень довольны, что такие перемены. Мондай үзгәрешләргә без бик шат. Иң кызыклысы элек биредә кич белән берәү дә йөрми иде. Караңгы, пычрак иде. Хәзер һава торышы начар булганда да йөрергә чыгалар. Паркның символы булган күзәтү тәгәрмәчен сүттеләр. Аның урыны буш калды. Яңа аттракцион Тынычлык проспектына якынрак урнашачак. Эшчеләр яңа күзәтү бөҗрәсенә ныгытмалар куйды инде. Аттракционның икенче өлешен урнаштыралар. План буенча 48 метр биеклектәге яңа карусель чалалылар өчен яңа ел бүләге булачак. Күзәтү бөҗрәсе янында заманча балалар майданчыклары. Для детей слов нет, конечно. Сүз дә юк, балалар өчен. Өлкәннәргә дә күңелле, барысы да ял итә. Яшел зоналар җитәрлек булачак дип ышандыра проект авторлары. Паркның күп өлешен урман алып тора. Гөл чәчәктә утыручы сирень, роза, ясмин террасалар барлыкка киләчәк. Чәчәкләр булачак инде, галерея булачак, Берса галерея дип аталачак. Чәчәкләр үсеп, обивать итеп үскә чыгарачаклар инде. Җиңү паркын төзекләндерү парк елы һәм скверлары проекты кысаларында үтә. Төзелеш эшләре өчен республика бюджетыннан 100 миллион сум бүленгән. Шунысын әйтергә кирәк, ял итү эшләрен проектлаганда шәһәрдәшләр фикере дә тыңланды. Бу елны июль аенда узган семинарда чаллылар парк киләчәген ничек күзаллаулары турында фикер алышты. Әңгәмәдә 200-дән артык шәһәрдәш катнашты. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. Яршалының онкология диспансері баш табибы итеп 43 яшьлек табиб-онколог Илсур Вәлиев билгеләнде. Моңа кадәр ул маммология бүлеге мөдире булып хезмәт куйды. Исегезгә төшерәм, Илсур Вәлиевка кадәр онкодиспансер баш табибы Марат Мөхәммәдиев иде. Ул хәзер ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсе баш табибы вазифасында. Мастеровой театрында да яңа режиссер, моңа кадәр театр бик узак вакыт баш режиссерсыз булды. Хәзер актерлар труппасы белән Денис Хөснияров җитәкчелек итә. Аңа 35 яшь, җәй көне яшь белгеч буларак Санкт-Петербургтан Чаллыга килгән иде. Яшь режиссерның бөтен Россиягә танылган эшләре бар. Аның спектакльләре Омск, Таллин, Пенза, Санкт-Петербург сәхнәләрендә зур популярлык казанды. Халыкара фестивальләрдә катнашып гран-приларга ия булды. Денис Хөснияров Чаллы сәхнәсендә театр актерлары белән Куян өне спектаклен куйды. Якын арада әлеге спектакль Казанда бөтен Россия яшь татар режиссерлары арасында узучы фестивальдә катнашачак. Киләчәктә Мастеровой театрының яңа режиссеры немец драматургы Леонгард Франкның Карл һәм Аннасын һәм Николай Гогольның Ревизор спектакльләрен куярга ниятли. Казан утлары редакциясе журналистлары Чаллыда кунакта булды. Шәһәрнең иҗат белән шөгыльләнүче мәктәп укучыларына алар мастер-класслар үткәрде. Очрашу 29-нчы гимназиядә оештырылды. Казан утлары 1922 елдан бирле татар телендә нәшер ителеп килә. Халыкның тарихы, рухи мирасы һәм хәзерге хәле журналның төп үзәк темасы. Чаллы укучылары бүген әсәрләр язу буенча әдипләрдән бик кызыклы фикерләр ишетте. Бер залга җыелган балалар арасында күпчелеге мәхәббәт, әти-әни темасын яктырткан шигырьләр язарга ярата. Араларында Алина Айдарова күбрәк туган як һәм әни темасына өстенлек бирә. Хади Такташ символларын, ай, төн, йолдызларны кулланам ди. Россия күләм илһам дип исемләнгән бәйгедә катнашкан. Ак шигырь язып караган. Соңгы арада поэмаларга омтылышы зур. Мин күбрәк поэзиягә тартылам, күбрәк шигырьләр язам. Шигырьләрнең темаларының күбесе моңсу темаларга язам, чөнки мине илһамландыручы вакыйга, мин әнине күмдем, ягъни әниемне югалттым. Шуңа шушы форсаттан язам күбрәк. Минем шигырьләремнең мәгънәсенә килгәндә, ул әти-әнинең кадерен белү. Бирегә бүген шәһәрнең иҗат белән шөгыльләнүче балалары, укытучылар килде. Алар дистә еллар буена татарның төп журналы булган Милләт гамен чагылдырган Саллы һәм данлы басма Казан утлары журналистлары белән очрашуда катнашты. Үзебезнең 9-нчы класста укыганда 58-нче мәктәптә Умырзая дигән газетага 1-2 шигыремне яздылар. Татарлыгы белән горурланам. 13-нче йөздә Кулгали артлыктан аны җәлеп иткән. Кандалый да Каюм Насрый. Татар балалары иҗат эшләре белән бик теләп шөгыльләнә. Моңа шәһәребездә чыгып килүче Көмеш кыңгырау газетасының булуы зур урын алып тора. Шәһәребездә генә түгел, республикабызда чыга торган Ялкын журналында, Идел журналында да шәхсән үземнең укучыларымның да эшләре басылып тора. Үзебезнең шәһәрдән яшь журналистлар, яшь прозаиклар, шагыйрьләр үсеп чыкты инде. Ягъни шәһәрләрдә барлыкка килә башлады яшь тараклар. Мәсәлән, Ленар Закиров, Резида Ахметвалиева, Гөлназ Яппарова, алар безнең шәһәр балалары. Һәм инде без аларны һәр даим матбугатта исемнәрен күреп торабыз.
Биреге журнал редколлегиясынан мөхәррир Илфак Ибрахимов, мөхәррир урынбасары Рамил Ханнанов, яшь шагыйрь Фәнил Гыйләҗев, Гаяз Исхакый исемендәге премия лауреаты Камил Кәримов һәм Айгөл Әхмәтгалиевалар килгән иде. Журнал Бөек Ватан сугышы чорында да СССРда күп кенә газета-журналлар ябылып торганда да чыгудан туктамаган. Редакция баш мөхәррире белдерүенчә, балалар һәм яшүсмерләрдә шагыйрь язучы талантын ачарга, аларга алга таба да үсәргә мөмкинлек бирергә кирәк. Казан утлары редакциясында журналда безнең Ак җилкән дигән рубрика эшли. Бу инде менә бөтен Россия фестивале рәвешендә бара. Быел аның 2нче елы менә дәвам итә. Без шушы фестивальгә әзерлек рәвешендә менә яршалыга килдек. Әдипләр әйтүенчә, өметле яшь язучылар бар. Соңгы 15 елда иҗади мәйданга 300-гә якын яшь язучы галимнәр килгән. Бүген бирегә җыелган балалар арасында да өметле каләм тибрәтүчеләр бар. Бүген алар Татарстан шагыйрьләре, язучылары белән танышып, әдипләрдән мастер-класслар алды. Илсия Вәлиуллина, Илнас Тимербаев, яңалыклар. Шалда халыкара студентлар көнен билгеләп үттеләр. Шул уңайдан бүген чит ил студентлары өчен шәһәр буенча экскурсия оештырылды. Әлеге бәйрәм шундый форматта беренче тапкыр уздырылды. Үзбәкстан, Төркмәнстан һәм Таҗикстаннан килгән 50-гә якын студент зәңгәр вагонга утырып Чаллы буйлап сәяхәт итте. Экскурсия 2 сәгать дәвам итте. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.